Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бөтен гомерен музыка, иҗатка багышланган Мөнирә Хәбибуллина күптән түгел арабыздан китеп барды. Пианист куллары хыяллар үреше дип әйтә торган була ул. Мөнирә ханым үзе танылган музыкант кына булып калмый, яшь җырчыларга беренче адымнарын ясарга ярдәм итә. 33 ел Татарстан радиосында концертмейстер булып хезмәт куя. 400-дән артык концерт программалары, иҗади кичәләр әзерли. Музыкант, шагыйрә, композитор, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Мөнирә Хәбибуллина истәлегенә багышлана бүгенге тапшыруыбыз. Әгәр исән булса, аңа быел 75 яшь тулган булыр иде. Сәхнәдә Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Мөнирә Хәбибуллина җитәкчелегендәге инструменталь трио. Концерт кичәләргә җыелган тамашачы 5 ел инде конференция авызыннан фортепиано партиясын Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Мөнирә Хәбибуллина алып бара дигән игъланны ишетә. Сәхнә почмагында басып торган уен коралы янына тыйнак кына адымнар белән бер ханым чыгып утыра. Ерактан гәүдәсе яхшылап күренми дә, әмма әсәрне уйный башлау белән тамашачы күңелен шул ук минутта сихри моң биләп ала, җырчы тавышы белән берләшеп, ерак киңлекләргә алып китә. Иң бәләкәй чагымда мин артист булырга теләдем. Нигәдер менә артист булып калана идем, менә кичкенә чакта. Менә театр күргәнмендер, белмим инде нәрсә күргәнмендер, мин әле ул вакытта телевизорларда юк иде. Мин үскән чакта. Әни музыкант идем инде. Сизгәндер, маңайын миндә музыкага ниндидер тартылу бар. Аннары соң безнең өйдә Александр Гөлчүрек буладыр бик еш, әтиемнең дусты, композитор. И вот ул бер көнне әйткән, әнием инде Александр Сергеевич, менә карагыз әле тыңлап, менә безнең кызны. Менә ноталарны әйтә ди, менә телефонны трубканы ала да, менә бу си бемоль дип әйтә инде, нәрсә икән белми әле. Ә мин инде әзрәк грамотаны белгәч, шуннан да тикшереп караган бу минем слухны. Рюмкаларга чиртеп, нитеп, бөтен тоннарны имин дөрес әйтәм икән бөтенесен. Монысы соль, монысы до, тавыш чыгарган нәрсәләрне. Шунда бу кызны обязательно музыкага бирегез дип, шулай итеп настаивать итеп, мине музыкага бергәннәр. Менә шушы көннән башланган бу инде эш, сәнгать юлы бүгенге көнгә кадәр шактый гына гомер үткән. Мин рәхмәтле укытучыларыма, беренче укытучым минем Нина Алексеевна Лишевская, ул минем бармакларны бик дөрес иттереп куеп, ул бик важный бер пианист өчен. Дөрес иттереп куярга иң башта менә кичкенә баланың бармагын. Постановка дип атала инде. Тавышта да бар бит постановка. Пианистларның тоже постановкасы бар. Шулай иттереп мин анда 4 ел укып, аннары ачылгач махсус музыка мәктәбе консерватория каршында ачылды 61 елны. И шунда мин күчтем. Аннары шунда алдылар мине. Анда инде мин укый башладым Эммануил Александрович Маназон дигән кешедә. Искиткеч музыкант, искиткеч эрудит. Бик дистәләрчә менә дигән музыкантлар әзерләгән укытучы иде. Вот. Шунда мин консерваториядә, мәктәпне дә анда тәмамладым, и консерваторияда анда тәмамладым. Укый башлагач кире жол булмады инде. Чөнки аңлый башлыйсың инде, белә башлыйсың, сизә башлыйсың. Ул эшнең авырлыгында әйтеп китәсем килә. Менә укыган чакта 6-7 сәгать заниматься итәргә кирәк иде. Көндә. 6-7 сәгать рояль җанында, пианино җанында утырып, җиренә җиткереп авыр программа бирә иде укытучы. И шуны менә бер концерт, например, концерт теге именно бер Бетховенның концерты, аның концертлары күп, 5 концерт язган. Бер концертны уйнап чыгар өчен бер кат, бер 40-50 минут кирәк. 3 частан тора ул. Андый әсәрләр бит шактый. Бахта бар анда, Шостакович та бар, Моцарт та бар. Целый программа 5-6 әйбер. Бер кат уйнап чыгар өчен дә аларга сәгать ярым кирәк. Аны бит яттан өйрәнергә кирәк, шомартырга кирәк, технически өйрәнергә кирәк. Һәрбер звукның үзенең төсе бар. Җырчының да шулай, менә музыкантныкы да шулай. Пианистныкы аныкы бит тавыш түгел бит, бу бармак. Нәрсә бармак бәрә. Менә йөрәкне кушмасаң, ул бармак жүләр.
ул дөрес басмый, ул матур басмый. Жүрәк аша уздырсаң, фикереңне, хисеңне бирсәң менә шул бармакларга, ул инде бөтенләй башкача җанлы. Үз урынына сузыла да ул, җырлый да ул, моңлана да ул, менә шулай. Мөнирә Хәбибуллина Казан дәүләт консерваториясын тәмамлаганнан соң Татарстан радиосында эшли башлый. Соңрак радио аның өчен иң изге урыннарның берсенә әверелә дисәк тә, бер дә ялгышмабыз. Чөнки ул бу бинада хезмәт иткән вакыт аралыгында шәхес буларак та, чын профессиональ музыкант буларак та формалаша, үсеп ныгый. Төп вазифасы нидән гыйбарәт? Җавап бик гади. Җырчыны әзерләү һәм күтәрү. Радиода эшләп килүче сәнгать советына җырны тыңлаганнан соң бу җырчы әйбәт дигән хөкем карары чыгарганчыга кадәр әзерләнү юлында ярдәм итү һәм ниһаять радиофондка яздырып халык хозурына әзерләгән продукцияны эфир аша яңгырату. Еллар буе эшләгән бүлмәгезгә килдек. Менә бу сезнең Бу бүлмәне танырлык түгел инде хәзер, әлбәттә. Үзгәргән. Үзгәргән. Монда шушы урында 2 рояль торадыр. Бик әйбәт рояльләр иде инде. Берсе Макштейн, икенчесе Блютнер. Монда чәй чатырган урын иде бу тирәдә безнең. Диваннар, журнальный столик, дигәндә минем шкаф, өстәлем торадыр. Менә монда тәрәзә, теге сөйләгән тәрәзә. Шушы тәрәзә минем форчка гел ачык торадыр. Менә шушы форчкага башларын тыгып, Мөнирә, сәлам дип әйтүчеләр шактый иде инде. Менә ул вакытларны искә төшергәндә, без ул бүлмәдә, ул репетиция бүлмәсендә кемнәр генә җыелмый идек. Ул үзе бер якты истәлек булып калган, бик күп җырчылар, музыкантлар анда килделәр дә, композиторлар килделәр иде. Без шунда Мөнирә белән репетициялар ясап, үзебезнең композиторларыбызны, татар композиторларының җыр романсларын радиога яздырып калдырдык тасмага. Мин уйлыйм, алар минем Мөнирә белән язылган җыр романсларның иң яхшылары дип минем запислар арасыннан. Анда Рөстәм Яхин да булды, анда булды Алмаз Манасыпов та, Мансур Музаффаров та, Резида Ахярова да, Мәскәүдә Шамсуддинова да, бик күп композиторларның әсәрләрен яздырдык. Менә хәзер шуннан безнең тәрәсбәдән узганда, шул радио комитетның Мөнирә утырган бүлмәнең ничектер шул форчканы ачып, кичкенә тәрәзәсен ачып, Мөнирә ни хәлләр дип әйтеп китәсе килә. Шунда ниндидер бер җылы тойгы калган шул бүлмәгә карата. Тәннәр шимердәп китә, ниндидер бер сагыш белән искә алам мине. Чөнки ул вакытта радио гөрләп тора иде. Үзем дә студент чактан ук Мөнирә белән җырладым. Ничектер ул мине күреп алды, үзе чакырды. Әйдә әле җырлар өйрәник, радиога языла башла дип шаккаттым инде мин андый бит аңа лайык дип уйламыйм бит әле, үземне үсеп җиткәндә дип уйламыйм. Бит менә үсәсең эш процессында, профессионал кеше белән бергә эшләү процессында үсәсең. Шуңа күрә студент чаклардан язылган язмаларымны саклыйм әле мин. Бик кызык, бик алар шундый софлык белән язылган, ниндидер мудрить итү юк, менә шундый, шулары белән кадерле бик. Радиодагы язмаларның минемчә бер 80-90% Мөнирә Хәбибуллина дигән концертмейстер белән язылган җырлардыр дип уйлыйм мин бүгенге көндә. Шулай бер көн Җәүдәт абый нотасын рояльның пюпитрына куйды да, "Уйна әле Мөнирә, яңа киемне" диде. Мөнирә сикереп торды да, "Җәүдәт абый, моны сез язган, утырыгыз, уйнагыз" ди. Җәүдәт абый көлде дә, "Мин бу нотларны уйный алсам, мин композитор булмыйм, мин концертмейстер булам" диде. Бүгенге көндә әлбәттә искә төшә бик күп әйбер. Бик күп шәхесләр, күбесе инде алар бу дөньяда киткән кешеләр. Бик күп инде алар. Җәүдәт Фәйзи, Загит Хәбибуллин, Исмаил Шәмсетдинов, Хөснул Вәлиуллин, аннарысын Бату Муликов, Фасил абый чыкмыйдыр. Алмаз Манасыпов моннан вообще чыкмыйдыр. Менә ул Мәскәүдә яшәде бит. Казанга килсә, бөтен эшен шушында башкара иде. Абсолют слух дигән сүз бар музыка өлкәсендә. Кайсы нотны җырлап бир дисәң, ул инструментсыз әйтеп бирә ала.
Я болмаса инструментамы, жыршымы, нинди нотаны жырласа, ол бұл нинди нот екенін шундук айтып бере. Чөнки аның башында һәр вакыт музыкаль түзүлүш бар дип аңлыйм мин. Татарстан радиосы, музей, театрлар, әдәбият һәм сәнгать урыннары Мөнирә ханым өчен якын һәм истәлекле урыннар. Ул биналарда әтисе, танылган җырлар авторы шагыйрь Мөнир Мазунов калдырган эзләр бар. Әтисе янына килеп йөргән композиторлар, шагыйрьләр, театр һәм филармония артистлары еллар үткәч Мөнирә ханымның да көтеп ала торган кунакларына әйләнә. Аларга үзенең иҗатташлары өстәлә, фикердәшлек, иптәшлек тәмен татый, иҗади дуслыкның бәясез кыйммәтлеген аңлый. Ул минем гомерлек дустым. Мин аңа иң беренче тапкыр беренче җырымны радиога языр өчен репетицияга 3 айлык баламны күтәреп өенә репетицияга килдем. Ул шул кадәр акыллы, сабыр шундый. Шул кадәр ярдәмчел ул. Ул күп сөйләшми ул. Беркайчан дәйме. Аңа нинди сирең бар, бөтенесен ышанып тапшырырга була. Без шул тиклем бер-беребезне аңладык, без шул тиклем бер-беребезне һәрбер тын алуын җырлаганда, һәрбер өтерен, һәрбер сүзнең мәгънәсен, һәрбер инструмент ничек яңгырый, фортепиано шулай, виолончель ничек, скрипка ничек яңгырый. Менә шушы трио өчен байтак әйберләр эшләде. Ул Мөнирә бит ул, мин арга әйтәм, Мөнирә шушылан эшләргә кирәк, менә шундый тональностьтә. Ул аны эшли шул хәл иҗади караш белән. Ул формаль түгел бит. Йөрәген салып эшли ул инструментовкаларны. Менә шуның эчендә Солтан Габаши, Мансур Музафаров, Заһид Хабибуллин, Фәрит Яруллинның аларга багышланган фильмнарда аның кулы бик нык сизелә. Аңа карап мин тырышам. Чөнки ул ничек булмасын, барыбер пианистлар бит, алар көчле, алар музыкаль белем ягыннан, әҗерчеләр инде безне күтәрергә кирәк, барыбер дә бит. Мөнирә мине күтәрде. Аңа карап бит, начар җырлап булмый. Начар җырлап булмый түгел, начар җырларга ярамый. Бүген 1, 2, 3, 4, иртәгә 5, 6, 9 хамман артист белән эшлисез. Төрле характерлы, берсе уңайсызлык белән килгән, берсе авырлык белән килгән, берсе шатланып килгән, берсе сүзен өйрәнмәгән, берсе ничек сезгә ул характерларны төзеп бетерә буламы? Менә бик дөрес сорау. Хәзер искә төште. Төрлесе бит төрлечә. Ә мин бит әйбәт җырласын дип телим. Мин бит замечание ясамыйнча булдыра алмыйм. Ул начарлыктан түгел бит. Ул бит начарлыктан түгел. Ә мин теге әзрәк котыда әйткән булганмындыр берәрсенә. Хәзер улыгая, шул заманда инде. Мен әйтәм, сиңа әйтимме замечаниеларны, или ничек әйтим мин аны? Менә Зөһрә Сахабеева. Әйт, Мөнирә, әйт миңа, мин ачуланмыйм, нитмим, әйт, пожалуйста, только әйт дип әйтәдер. Мин алай нитеп тормыйдыр, мин әйтәдер. Монда кульминация кирәк, монда тише кирәк, монда диминуенда кирәк, монда сүзең аңлашылмый, монда харифың аңлашылмый, бөтен замечаниелар, бөтен нәрсәне әйтәдер. Менә шушылар белән эшләдем дә инде, рәхәт иде эшләргә дип, кемнәрне атай аласыз? Миңа бөтенесе кадерле. Чөнки һәрберсеннән мин үземә дә нәрсәдер алам бит. Алар бит бөтенесе төрле бит алар. Хайдар особый случай инде. Хайдар ул безнең ул горурлыгыбыз. Мөнирә Хабибуллина белән Хайдар Бигишевның музыкаль сәнгать дөньясындагы иҗат дуслыгы озак һәм үзенчәлекле булды. Алар башкарган эш татар җыр сәнгате үсешенә зур йогынты ясады, алтын фондны байытты. 60 елны университетка кергәчтен афишлар карап йөрибез бит инде. Шунда Мөнирә Мазунова дигән зур хәрефләр белән язылган. Ул мәктәп укучысы иде. Мен Мазунов дигәчтен аның Мөнир Мазуновның кызыдыр дип уйладым, һәм шулай булып чыкты да ул. Мөнирәне кеше буларак та мин туры сүзле, гадел һәм үзенекен эшли торган бер үҗәт характерлы бер иҗатчы дип саныйм. Кайыр вакытны булгалы шундый студентның вакытлары йоклап калган вакытлар. Ул менә безгә шалтыратып, Рөстәм тор инде иде, укыра кил инде иде дип. Мөнир апа гафу итегезне йоклап калган, төнне эшләнгән шулай дип, менә шундый хәлләрдә булгалы. Бик кешелекле кеше, аңлый белә торган. Сез үзегезнең иҗади тормыштан канәгатьме? Канәгать.
Минем бит әле Ринатым бар. Музыкага булган мөхәббәтне узын айта. Шулай була бит, гаиләгез бә сәнгать өлкәсендә кешеләр. Сәгыйть музыкант, профессор. Әтием шагыйрь, әнием музыкант. Һәм инде улыбыз бүгенге көндә күллияттә. Безнең семьяда бөтен кеше укытучы булган. Әйе, югары белемле профессиональ иҗат юлы, табигатьтән бирелгән талант өзелмичә буыннардан буыннарга күчеп дәвам итәргә тиеш. Мөнирә ханым белән Сәгыйть әфәнденең уллары Ринат та шул ук юлдан атлый. Артист, укытучы булу хыялын тормышка ашыра. Казан консерваториясын тәмамлаганнан соң музыка күллиятендә җырчылар әзерләүче укытучы булып эшли. Артист карьерасына да аерым игътибар бирә. Әнием минем өчен бик яраткан якын кешем. Кичкенәдә үк менә мин әниемнең җырчылар белән эшләгәнен күреп үстем. Ярата дәрем аның белән концертларга җөрергә, аның эшенә барырга, анда бик күп исемле кешеләр, шәхесләр, җырчылар белән таныштым анда. Мин әйтерим, күп кырлы шәхес. Иң беренчедә ул менә дигән яхшы башкаручы. Ул әле кичкенәдән үк инде төрле бәйгеләрдә, конкурсларда лауреат булган кеше, танылган пианистка. Аннарсын ул менә концертмейстер дип без инде җырчыларга ярдәм итүче, аларның җырларын бизәүче концертмейстер, аккомпаниатор дибез. Әле оештыручы буларак та бик зур таланты ачылды. Ижады юлында, эшләрендә, аның менә дигән инструменталь триосы һәм башка ансамбльләрдә булды бит инде. Аның йөзләгән, меңләгән дип әйтим язмалары бар. Бөтен безнең Татарстанда танылган бөтен җырчылар белән үзенең ансамбле белән. Мөнирә ханымның әтисеннән күчкән тагын бер талантын искә алып үтмичә ярамас. Ул шигырьләр иҗат итү. Шагыйрьлек дип әйтмәс идем инде мин аны. Менә ниндидер хис килә, уй килә, шул юллар булып сузылып китә. Мин аны утырып язмыйм бит. Менә төнне белә килә дә килә, ул килә дә килә. Мин аны төнне тиз генә язып куям, карандаш куям да җанга. Ну, бик сирәк килә. Андый илһам. Может, әтиемнән күчкәндер. Мин әле уйлыйдырым, бер араны әтием диктовать итеп тормыйм икән дип. Булар бөтенесе кемгәдер багышланган. Мин менә буларны бөтенесе теләк дип әйтер идем. Балаларыма, күршеләремә, дусларыма бөтенесе менә кемгәдер багышланган. Бу башкарылган эшнең бер өлеше генә. Истә калганнары, сакланганнары, фестивальләр, язучы, композиторлар, танылган шәхесләребезнең иҗат кичәләре, туган көннәре уңаеннан оештырылган тамашалар, концертлар, пленум, конференциялар. Исәбе хисабы юк. Казанда, Татарстаныбыз авыл калаларында, элеккеге СССР дәүләте, бүгенге тел белән әйтсәк, Россия шәһәрләрендә, якын һәм ерак Берләшкән Дәүләтләр Берлеге илләре халкы өчен көннәр, айлар, еллар буйлап 50 ел дәвамында шактый гына җыелган. Хәтерлим, барысын хәтерлим. Мин бүген бәхетле, дусларым янымда, олысы, кешесе, яше дә, моңлылар, матурлар, инҗеләр, йолдызлар, яшермим, күземдә яшь менә. Хәтерлим Фәхрине, Зөләйха, Усманны, Мөнирә, Венера, Мәрьямне, Вафира, Рахилә, Рәйсә, Зиннурны, Әлфия, Наҗия, Зөһрәне. Хәтерлим Хәйдәрнең ярсулы моңнарын, Эмилнең итальян җырларын. Онытмыйм Зиләнең саф чишмә тавышын, Идриснең моң тулы күзләрен. Жораның үз моңын, Лидия нурларын, Клараның сагышлы рольләрен, Рафаэль, Венера, Резида Рөстәмнең, Люция дустымның хисләрен. Күңелдә саклана кадерле минутлар, җыелган әйтәсе сүзләрем. Җырларны җырладык, көйләрне көйләдек, гомерләр үткәнен сизмәдек. Бүгенге шулар, якыннарыбызның кадерен белеп яшик дигән теләктә сезнең белән сау булашабыз. Исән, имин булыгыз.